Бүген Кыш бабай капчыгы дип аталган бәйрәм акциясе башланды. Аны меңләгән тыңлаучыларын яраткан күңел радио станциясе оештыра. Бер ел элек шушы көннәрдә биредә Евротур акциясе оештырылып, ике шәһәрдәшебез чит илгә юлламага ия булды. Бу юлы да бүләкләр кызыгарлык. Иң мөһиме, алар көн саен уйнатыла. Акция шартлары турында тулырак алдагы сюжетыбызда. Дуслар, бүген күңел радиосында гадәти көн түгел, чөнки бүген безнең күңел дулкыннарында яңа проект старт алачак. Койсыдыр мәгълүматны күп тапкыр кабатларга туры килсә дә, бәйге сүзен тыңлаучы шунда ук эләктереп ала. Бу дөрес тә, чөнки акция бик мавыктыргыч. Катнашуы җиңел, телефоннан 54 89 21 номерын җыярга һәм туры эфирда алып баручы белән аралашырга кирәк. Беренчеләрдән булып элемтәгә кергән тыңлаучыбызга әлеге уенның шартлары аңлатыла, аңа 3 сорау һәм аның 3 варианты тәкъдим ителәчәк. Дөрес җаваплар яңгыраганда 3 сан җыела. Бу ачкыч алуга тиң. Аның белән бүләк салынган сандыкны ачарга мөмкин. Тартмаларда блендер, чәйнек, үтүк һәм башка бик күп кызыгырлык көнкүреш техникасы. Акция 2013 елга 13 көн кала башланды һәм 31 декабрьгәчә дәвам итә. Радио тыңлаучыларыбызны без быел шул рәвешле сөендерергә булдык, чөнки бу безнең иң күп бүләкле һәм иң кыйммәтле бүләкле акцияларның берсе булачак. Әгәр дә инде тыңлаучыларыбыз катнашып та җиңү яулый алмаган очракта, аларга без махсус күңел радиосыннан бүләкләр тапшырачакбыз. Яңа елның төп персонажы Кыш бабайга юмартлык хас. Акция дөресрәге аны оештырган күңел радиосы да бу сыйфаты аша тыңлаучыларның күңелен күтәрә. Бер шалтыратучы да бүләксез калмаячак. Уен шартлары белән тулырак күңел радиосының рәсми сайтында танышырга мөмкин. Сәрия Гарипова, Андрей Рачеев, яңалыклар.